Эфирда атна яңалыклары белән Әлфинә Хуҗина исәнмесез, игътибарыгызга бу атнада булып узган хәбәрләрне тәкъдим итәбез. Яшерәбез, электр шыбыкларын һавадан җир астына төшерәләр. Күптән көтелгән бәхет, Бехтерева авылы клубы ремонтлана. Тынычлык китергән бабамнар рухына, җиңенең 75 еллыгына багышлана. Электр шыбыкларын җир астына яшерәләр. Алабугада иске яктырткыч баганаларын яңаларга алыштыралар, ә аларга тоташкан электр шыбыкларын җир астыннан үткәрәчәкләр. Барлыгы 6 километр шыбык һәм 165 багана алыштырырга җыеналар. Кайсы урам бу өлкәдә яңа сулыш алачак? Тулырак беренче сюжетта. Менә ул шәһәрнең төп урамы Нефтчеләр проспекты. Ул шәһәрнең буеннан буена 6 километрга сузылган. Баганалар электр шыбыклары адым саен. Проспект этаплап төзелгән. Шуңа да баганалар электр линияләре тәртипсез рәвештә сузылган һәм бернинди дә матур кыяфәт тудырмый. Алабугалыларга яшәү өчен уңайлы шартлар тудыруга быел Нефтчеләр проспекты буенча урам яктыртуын модернизацияләү планлаштырыла. Тимер, бетон баганаларын заманчага алыштыру. Бу шәһәргә зәвыклы кыяфәт кертү өчен кирәк. Әлеге яңарту эшләренең төп максаты һавада тәртипсез рәвештә асылынып торган шыбыкларны җир астына яшерү. Нефтчеләр проспекты шәһәрнең төп урамы булып санала. Биредә машиналар йөреше дә тыгыз, җәяүлеләр дә күп йөри. Шуңа да үзгәртеп корулар бу урыннан башлана. Барлык эшләрне быел тәмамларга җыеналар. Бүген топографик төшерүләр бара. Бу кайдан инди коммуникация узуын белү өчен кирәк һәм инженер шелтәрләрен зарарланмасын өчен кирәк. Топографик төшерүләрне 15 мартка тәмамларга җыеналар. Шулай проект документларында эшли башладык. Ә инде апрель башында яктырткыч баганаларын сүтә башлыйлар. Барлык эшләрне тәмамлагач Нефтчеләр проспекты ничек буласын соңрак күренер. Әмма инде бүген үк әлеге масштаблы эшнең шәһәр өчен кирәк икәне күренеп тора. Әлфинә Хуҗина, Максим Бегашев, Ринат Гениятов, атна яңалыклары. Ныклап булачак, Бехтерева клубында ремонт эшләре башланды. Бу вакыйганы биредә күптәннән көткәннәр. Бина 1969 елга нык таушалган. Бүген биредә эшләр тышта да, эчтә дә бара. Әйтергә кирәк, капиталь ремонт республика программасы буенча алып барыла. Татарстан казнасыннан 8 миллион 200 мең сум бүленеп бирелгән. Ярты гасыр халыкка хезмәт күрсәткән. Хәзер менә вакыты килеп җиткән. Капиталь ремонт вакыты. Бехтерева авылы клубын капиталь ремонтлыйлар. Клуб старый. Клуб бик иске, 1969 елны төзелгән. Без капиталь ремонтны бик көттек, чөнки электр шыбыклары да чыдый алмый, бернинди дә уңайлыклары юк. Район җитәкчесенә республика программасына керә алганга рәхмәт әйтәсем килә. Ниһаять, безнең заманча барлык уңайлыклары булган бина булачак. Клубны комплекслы яңартачаклар. Диварларны инде җылытканнар. 5 кешедән торган бригада штукатура эшләре белән шөгыльләнә. Бинаны җылыткыч белән тышлап бетердек. Хәзер штукатурлап бетерәбез дә буяу эшләренә керешәбез. Эшләр бинаның эчендә дә кайный. Эшчеләр искидән такталарын сүтә, диварларны тигезлиләр. Бу бинада бер кашан да бәдрәф бүлмәсе булмаган. Шуны ясыйбыз. Канализация турбасын куйдык инде. Бина эчендә элеккедән бары тик җылылык системасы гына калачак. Батареяларга тимәячәкләр, ә калган нәрсәләрне барысын да алыштыралар. Түшәмдә эшләрнең шактый эшләдек инде. Шарлакны да җылытабыз. Электр шыбыкларын да суздык инде. Без ремонт башлаганга бик сөендек. Ниһаять, яңа җитәкче килү белән ремонт башланды. Ремонтны яхшы башкарып чыгарлар дип уйлыйм. Клубны капиталь ремонтлау республика программасы буенча алып барыла. Татарстан казнасыннан бу максатларга 8 миллион 200 мең сум бүленеп бирелгән. Әлфинә Хуҗина, Михаил Филатов, атна яңалыклары. Кар эри, аның белән асфальт та эри. Кыштан соң Алабугада юлларның сыйфаты начарлана башлый. Хәтта узган ел гына ремонтланган юлларда тишкеләнә ди шәһәр халкы. Ни өчен кыштан соң юл катламы бозыла? Алабуга районы юлларында ремонт эшләре кайчан башлана? Бу сорауларга җавапны киләсе сюжетта эзлибез. Чокырның тирәнлеге 10 сантиметрга җитә һәм мондый юллар Алабугада аз түгел. Ел саен яз җитү белән карлар эри башлаганда юлларда йөреп булмый башлый. Машина йөртүчеләр тегендә монда чокырларны әйләнеп узарга тырыша. Әлбәттә, мондый участоклар машина йөртүчеләрдә ризасызлык та уята. Язын асфальт катламын боза торган сәбәпләрнең берсе ул да булса һава шартлары. Быел кышта әле җылы, әле суык булды. Хәзерге вакытта юллардагы чокырларның күбәюенең беренче сәбәбе ул кышның ничек узуы. Кышкы погода январь айыннан башлап бик күп булды переходлар
плюсовой температурадан минусовой температурага ул бик авыр сказаться итте безнең юлларга. Юлларның халатын исәпкә алып, район юлларын ремонтлау өчен ай сайын 1000 тонна асфальт тотырга җыйналар. Бүген Алабуга районы балансында 200 километр юл исәпләнелә. Хәзерге вакытта асфальтобетонный заводны кабызып, горячий асфальтобетон ясарга әле пока возможность юк, потому что погода үзегез күреп торасыз, пока минусовой погода тора. Да, шуңа күрә инде без занимаемся так называемым холодный асфальтобетон белән тырышабыз пока хәзерге вакытта поддержать ситуацию, чтобы аварийный ямчысы яу барга, чтобы аварийный ямчысы артып китмәде. Шәһәрнең эчендә дә юлларның озынлыгы шул кадәрле. Шәһәр башкарма комитетында хәбәр ителүләренчә, быел 1000 квадрат метрдан артык юл катламын ремонтларга кирәк булачак. Бу эшләр якын арада башлана. Әлегә карсулардан зыян кимрәк булсынга шәһәр урамнарыннан кар чыгаралар. Әлфинә Хуҗина, Айрат Шәгәлләмов, Атна яңалыклары. Яңа кыймалар һәм матур шәһәр Алабугада иске кыймаларны яңага алыштыру бара. Тик менә бер урамда эш кайнаган арада, икенче урамда кыйма тотасы тимер баганаларны төптән кисеп алып киткәннәр. Алабугада Тынычлык проспекты һәм Тугарова урамы буенча кыймаларны төзекләндерү эшләре бара. Февраль башында иске кыймаларны сүтеп алдылар. Хәзер төзүчеләр тимер торбалар утырталар. Киләчәктә яңа матур кыймалар тотылачак. По проспекту Мир 600 метров. Тынычлык проспекты буенча 600 метр озынлыкта кыйма тотыла. Нигездә калайдан булачак. Шәһәрнең аскы өлешендә бу Тугаров урамында 1 километрга якын. Анда инде шәхси йортлар тирәсендә агач кыйма булачак. Инде юридик затлар үзләре архитектура белән килешеп эшләячәк. Май аенда бу эшләр тәмамланачак. Эшләр төгәлләнгәннән соң кыймалар менә мондый булачак. Ауларада Тугарова урамында кыйма тоту эшләре тукталып тора. Биредә 12 тимер багананы урлап киткәннәр. Кем урлаганы әлегә билгесез. Төзелеш оешмасы чималны яңадан алып килергә туры килә дип белдерде. Әлегә башкаларында урлап киткәнче дип тимер торманы ябыштыра башлаганнар. Тугарова урамында кыйманы 2 яктан тотачаклар. Әлфинә Хуҗина, Регина Люртаева, Ринат Гениятов, Атна яңалыклары. Татарстанның рәсми хаҗ операторы коронавирус аркасында кеше хаҗга теркәүне туктатты. Татарстанга кышлаудан соң беренче ак кышлар кайтты. Озын сүзнең кыскасы шул. Чыгарылышны Гөлназ Гайни дәвам итә. Озын сүзнең кыскасы Әлфинә, Татарстанның рәсми хаҗ операторы коронавирус аркасында кеше хаҗга теркәүне туктатты. Гомрәгә бару үзелгән чиракта 2 вариант каралган. Бару вакытын кичерү һәм акчаны кире кайтару. Моңа кадәр Сугуд Гарәбстаны Тышкы эшләр министрлыгы коронавирус сәбәпле Мәккә һәм Мәдинә шәһәрләренә керүнең вакытлыча тыелганын белдергән иде. Бүген Татарстанда гомрәгә язулар туктатылып тора, хаҗга язулар дәвам итә. Бу атнада Россия министрлар кабинеты коронавирус аркасында илдән битлек һәм башка медицина әйберләрен чыгаруны тыйды. Тиешле карар Россия хөкүмәте сайтында басылып чыкты. Тыю шәхси куллану өчен булган товарларга, шулай ук гуманитар ярдәмгә кагылмаячак. Исемлеккә шулай ук бинтлар, марле мамык, бахилла, бер тапкыр кулланыла торган костюмнар һәм химик саклану комбинезоннары, күзлек, респираторлар, вируска каршы препаратлар һәм башка товарлар керде. Тыю 1 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Коронавирус дигәннән бу атнада язучы Роберт Миңнуллин әлеге вируска багышлап шигырь дә чыгарган. Тыңлап карыйк әле. Кытай ягыннан карала вирус. Яңарган сайын яңара вирус. Белмим, кайлардан ярала вирус. Бөтен дөньяга тарала вирус. Тарала вирус, коронавирус. Аңа барыбер ни дошман, ни дус. Аңа барыбер ни Кытай, ни рус. Барыбызга да шул ук бер вирус. Безнең якка да коронавирус. Юк, безнең якка карама вирус. Олама вирус. Коронавирус. Коронавирус белән бергә Татарстанга кышлаудан соң беренче ак кышлар да кайткан. Кышлар аномаль җылы һава торышы аркасында гадәттәгедән иртәрәк әйләнеп кайткан. Аларны Спас һәм Түбән Кама районнарында күргәннәр. Кышларның иртәрәк әйләнеп кайтуын белгечләр Татарстанда аномаль җылы һава торышы белән бәйли. Борчылырлык сәбәп юк, сулык буздан буш һәм кош-корт ашау өчен кирәкле азык таба алачак, дип тынычландыралар Дәүләт комитетында. Бабам, әтием, туган абыйларым сугышта катнашкан. Аларның батырлыклары алдында баш иябез. Бу сүзләрне һәр алабугалы әйтә ала. Без 75 ел жанда җиңү яши рубрикасын дәвам итәбез.
әтиемнің исеме Нурмөхәммәд Шаймөхәмметов Нурмөхәммәд Шаймөхәмметович. Ул 1924 елның ноябрендә туа Бәзәке авылында. Һәм аның яшьлеге шушы Кама буйларында уза. 42 елда әтиемне яллап эшкә Архангельск якларына җибәрәләр. Котлас районында эшкә урнаша. Һәм инде 42 елда әтигә 18 яшь була. Ул сугышка алына. 22 сентябрьдә инде ул беренче дип инде әйтүм бик тә дөрес булмас инде ант бирә һәм сугышка китә. 42 елның сентябрьннан 45 елның 6 майына кадәрле ул Бөек Ватан сугышында катнаша. Берлинга кадәрле барып җитә. Но 6 майда каты авыр яралана. Уң кулына һәм инде калак сөяге асты һәм госпитальгә эләгә. Госпитальдә ул августка кадәрле дәвалана. Аннан соң инде 45 елның августында туган якларына әйләнеп кайта. Без бу әтинең 229-нчы гаубицалы артиллерия полкында хезмәт итүе турында без инде бераз үскәч аңладык, белештек. Чөнки әтием сугыш турында сөйләргә бик яратмый иде. Үзе бик шаян, җыр телле, шуның кадәрле менә фотографиядә дә сез дөрес әйттегез, шундый кеше иде. Авыл халкы Нурый дип йөртте. Нурмөхәммәд, Шәтер Нурый дисәләр инде бөтен авылның авызы кылакта иде, чөнки әти шуның кадәрле яхшы күңелле кеше буларак кеше халык күңелендә калды. Менә әле күптән түгел генә безнең авылыбызда Рәшит абый әтинең Министерство оборонаның үзәк архивыннан аның буйрукларын шәхси батырлыгы өчен әтием 2 тапкыр безнең медаль белән бүләкләнә батырлык өчен һәм менә шушы шәхси батырлык 44 елның июнь айында һәм май айларында күрсәткән батырлыклары өчен менә шушындый медаль 2 медаль белән бүләкләнә һәм Рәшит абыйның әйтүенә караганча инде менә ул бит инде авыл халкы турындагы мәгълүматларны бик барлый, туплый. Безнең әти Бәзәкәт авыл җирлегендә бердән-бер кеше 2 тапкыр шәхси батырлыгы өчен шушындый медаль белән бүләкләнгән кеше. Һәм инде әтинең шулай ук 2нче дәрәҗә Ватан сугышы ордены кавалеры аның менә шушындый махсус кенәгәсе дә бар. Инде безнең өчен бик тә горурлык, шатлык, безнең әтиебез шушындый шушы канлы сугышта үзенең өлешен керткәне өчен. Сугыштан кайтканнан соң 46 елда Бәзәкәнең иң матур, иң чибәр кызына Әхмәтшина Миннәхәҗәр Миннәхмәт кызына иленә һәм алар 7 бала тәрбияләп үстерәләр. Мин инде без инем Роберт белән иң төпчекләре, яратканнары, алар янында күбрәк булганы дип әйтәсем килә. Әти безне бик ярата иде. Чөнки без аның йөзенә кызыллык китермәдек. Без аның күз карашыннан аның әйтәсе сүзен аңладык. Әни без һәр вакытта да әтиң нәрсә әйтер дип безне тәрбияләде, шулай үстерде. Аннан соң әти авыл Бәзәкә авылында 9 ел зиярат караучысы булып эшли. Андый хезмәтне инде авылда шундый дәрәҗәле өлкән кешеләргә бурыч йөкләгәннәр. Һәм әтием менә шушы үзенең сәламәтлеге яхшы булган вакытта 9 ел шушы эштә дә хезмәт итте. Әти мәрхүмкәем Мончадан кайтканда да без гәүдәсенә, тәненә карап, аның яраларының зурлыгы ничек түзде икән, гел шуны уйлый торган идем. Аннан соң кызык итеп әти шушы соңгы тапкыр каты яралана бит инде. Кулы, уң кулы, менә кайткачтан да әле без шушы кулына бармакны тыгып уйный торган идек кичкенә вакытта. Шушылай бармак сыярлык 2 яктан яра иде. Кулын кисәргә инде тиеш булалар. Әти мине алдан әйткән иде инде шул госпитальдә инде бу. Әти шунда да үзенең шаянлыгы белән дип әйтим инде. Матур сөйләшүе белән яшь бит инде бездә шибәр медсестра кызлар, медсестралар белән шундый сөйләшеп миндә ничек тә менә шушы кулын кистермичә калдыра. Әгәр дә кулын кискән булса инде ул мондай сугыштан соң балта остасы да булып эшли алмас иде. Күп җәрәхәтләр, осколклар үзенең тәнендә, кайберләре безгә шулай аңлатып күрсәтә торган иде инде. Шулай китеп барды мәрхүмкәем.
70 яшын тутырды, әти 71 яшында 97 елның 30 гыйнварында ул дөньядан кетті. Әни белән алар 50 ел бергә гомер иттеләр. Мондый гомер кемгә бирелә? Бер-берсен хөрмәт итеп, яратып, инде без яраткан мәхәббәт җимешләре җиде бертек, инде алың оныклары да 20дән артык, оныкчыклары дип әйтгәндә 15. Шуңа күрә без бик бәхетле. Безне әти белән әни дөньяга китергән, безгә тормыш биргән. Әти гел шаяртадыр инде, өйгә кайтып керсә, иң беренче әни каршында тормаса, анаң кая? Менә ул шуның кадәрле күңелдә калган инде. Анаң кая? Әни өйдә булмаса, инең яме юк кебек иде аңар. Ул шуңа күрә әнидән башка, әти әнидән, әни әтидән башка яши алмадылар. Безнең әтиләргә, менә әнием дә бит минем тыл ветераны. Әтием дә ветеран. Аларга менә бүгенге көннең хөкүмәт тарафыннан бирелгән бүләкләрен алар күрә алмадылар. Ләкин ел сайын әти шушы 9 майны бик сагынып көтә иде. Аның өчен ул иң изге, иң кадерле бәйрәмнәрнең берсе иде. Хөкүмәт тарафыннан менә шушы мактауларны алар күрә алмадылар. Мин әти белән әти минем кызларымны бик яратты. Ул гомумән оныкларны инде алар өчен инде ул көн сайын бәйрәм иде менә. Алар инде әтиләр бабай янына кайтабыз. Бабай инде алар өчен инде шундай зур кеше иде инде. Шуңа күрә мин ул яктан бәлки әтигә ныграк ташаганмындыр. Ишебезне ишендәге сөт шунда дип әйтәләр бит. Шундай бер катлы, шушындай кеше иде минем әтием. Бүгенге көндә дә әти безнең балта остасы булып эшләде. Бу эштән тыш инде. Ул төзегән йортлар, ул ясаган тәрәзә йөзлекләре, ул салган мунчалар, йортлар, капкалар. Менә бүгенге көндә дә безнең Бәзәкәнең авыл урамнарын бизи. Авыл халкы да безнең әтигә бик рәхмәтле. Ел сайын кайтабыз, минем авылда энекәшем, ул инде Роберт аның өчен әтине безнең янәшә, аяклы очлы җирләнелгән, аларның зиратларын да без һәр ел сайын инде узганда, барганда да авылга кайтканда әти белән, әни белән күрешеп чыгабыз. Аларның күрсәткән хезмәте, батырлыклары өчен без бик тә рәхмәтле. Күңелдә яңа яз туа. Шушы җылы язлар кебек сөйкемле дә, яшь тә, назлы да сез. Сез дөньяның яме, хатын-кызлар. 8 март елның иң нәфис, якты һәм гаҗәеп көне. Әлеге бәйрәм яз башланганны, табигать уянганны, беренче җылылыкны гәүдәләндерә. Бу җылылык һәр гүзәл затның күңелендә булсын. Табигатьнең матурлыгы илһамландырсын, яз башлану тормыштагы хыялларыгызның тормышка ашуның башы булсын. Güzel затлар, сезгә бәхет һәм яхшы кәефне бәйрәм көнендә генә түгел, елның 365 көнендә дә телим. Бәйрәм белән. Скучали? Мы очень. Наша команда снова в сборе. Официально второй сезон «Золушки» объявляем открытым. Теперь еще больше спонсоров на проекте. А значит и неожиданных подарков.
Мы снова ждем твою историю. Почему именно ты должна стать нашей героиней? Читая посты, соблюдая все условия. Каждый спонсор выберет себе одного фаворита. А среди всех в прямом эфире мы выберем имя одно единственное. За доверие мы подарим тебе полное изменение твоего образа. Море цветов, сюрпризов и эмоций. А также всем тем, кто оказался в числе фаворитов, но не выиграл главный приз, мы подготовили для вас что-то интересненькое. Участвуем, смотрим наши истории, прямые эфиры. Этот проект будет еще ярче и масштабнее. Все подробности и результаты конкурса смотри на страничке в Instagram. Мы ждем тебя! Если вы верите в волшебство, живущее в нашем старинном городе, тогда старый фонарщик Фаролера приглашает вас в путешествие по Александровскому саду, хранящему свои предания и легенды для самых пытливых и не страшащихся необычного и нового. Прогуливаясь с ним по прекрасным зимним аллеям парка, вы услышите музыку своего сердца, окунетесь в атмосферу чарующей сказки и никогда не забудете загадочных рассказов старого фонарщика, который покорит вас своими волшебными историями. Нет тепла на кухне. Нет света в подъезде. Не течет вода. В подъезде запах канализации. Грязный подъезд. Нужно заменить счетчики. Открытая Елабуга – ваш помощник ЖКХ. Заявки принимаются по телефону 582 22. Только 6 дней с 4 по 9 марта бедро куриное охлажденное 1 килограмм за 95 рублей. Скумбрия свежемороженая 1 килограмм за 129,90. Магазин реальных цен. Город Елабуга, Баки-Урманчи, 36А. ТРК «Торговые ряды». Yaşır üzerlikte şeşeler, güzel molu jırlar gülü